Эфирден алыклар вакыты студияда Алсин Нуриева исәмсез. Бүгенге чаралышның төп темалары. В данный момент политехнический техник и организация отключены. В МКД начала поступать вода, задвижки открыты. Шәһәр хезмәтләре өчен сынау. Турба үткәргечтә авария. Уйлап тула, жылыйсып килә башлый. 41 елгы сугыш зрәдә әшәкез. Бер гасырлык юбилей. Ознакайлы Фәүзия Миргалимова гомер бәйрәмен каршы алды. Дистәләгән бәйрәмнәр һәм концертлар, йөзләгән чыгышлар, әлмәт үзешчәннәре һәм сәхнә йолдызларына узган ел бер генә дә тик торырга туры килмәгән. Бу елда алар өчен актив булырга вәгъдә итә. Тәлек, горурлык һәм бары рәхмәт сүзләре. Әлмәттә ватанны саклаучылар елын яптылар. Бүген иртән әлмәтләр тынычлык урамында гадәти булмаган күренеш шаһиты булды. Тынычлык урамында кайнар суага һәм пар аркасында куе тома хасил була. Коммуналь хезмәтләрнең бердәм эшләве гадәттән тыш хәл нәтиҗәләрен 5 сәгать эчендә хәл итте. Сәбәбе дә билгеле. Бу хакта алдагы минутларда. Иртүк социаль шелтәрләрдә вакыйга урыныннан беренче видеолар пәйда булды. Кадрларда күренгәнчә, юлларны су баскан һәм температура кискен аерылганга урамны томан каплаган. Иртәнге 6 тирәсендә Әлмәт политехник техникумы һәм 2 оешмага илтүче турба үткәргечтә авария була. Участокта суны сүндерәләр. Әлмәт водоканалы белгечләре урамны судан чистарта. Шәһәр автомобиль юллары идарәсе техник тоз кулланып юлларны бозлауга каршы эшкәртә. Хәзерге вакытта сәгать 11 без бернинди суның һәм бозлавыкның булмавын күрәбез. Җаваплы оешмалар инде барысында рәткә китергәннәр. Бортик менә шушындый сулы, карлы өемнәр генә иелеп калган. Җирле халык авария нәтиҗәләрен тиз битерде. Социаль шелтәрләрдә генә күреп калырга өлгердек ди. В этом телеграм-канал, что ли? Вот там писали. Оттуда только узнали. Да. А так мы не видели. Я с утра только сам посмотрел, Таня занимается там, не знаю, что там случилось. Белгечләр яңа бургыч куя һәм иң беренче чиратта күп фатирлы йортларга су бирүне торгыза. В данный момент политехнический техник и организация отключены. В МКД начала поступать вода, задвижки открыты. Сюжет эфирга чыккан вакытка тынычлык урамындагы 2 оешмага һәм Әлмәт политехник техникумында да су бирү торгызылачак дип вәгъдә итте җаваплылар. Районда халыкны борчыган проблемалар турында фикер алышу мөмкинлеге биргән хисап җыелышлары дәвам итә. Шәһәр хезмәтләре вәкилләре белән чираттагы очрашу Бишмунча авылында узды. Халыкны нәрсә борчый һәм агымдагы елга планнары нинди? Бу хакта безгә дә мәгълүм булды. Авылда газовик килә. Газовик? Конечно. Яшәүчеләрнең берсе газга техник хезмәт күрсәтү өчен белгеч юклыгына борчыла. Әмма моның өчен аерым штат каралмаган. Әгәр газ җиһазлары эшендә өзеклек килеп чыкса, техник хезмәт күрсәтүгә килешү төзелгән газ оешмасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Халыкны хуҗалары карамый торган җир кишәрлекләрендәге кипкән үлән мәсьәләсе дә борчый. Авыл җирлеге башлыгы билгеләп үткәнчә, чүп-чар, коры үсемлекләрне чабу хокук иясе тарафыннан башкарылырга тиеш. Алар рөхсәтсез кеше кишәрлегенә керә алмый. Бу вопрос монда авыл советы хәл итә торган әйбер түгел. Менә шу. Сугышта катнашучыларга һәйкәлне реставрацияләү, үле һәм коры ботакларны дөрес яндыру усуллары, буа булдыру мөмкинлеге. Хисап җыелышында төрле мәсьәләләр турында сүз барды. Бер мөрәҗәгать буенча очрашу вакытында аңлатмалар бирелсә, икенчеләре контрольгә алынды. Авыл халкы алдында район хезмәтләрендә чыгыш ясады. Участок полиция хезмәткәре билгеләп үткәнчә, җирлектә вазгыять уңай бәяләнә. Узган ел эчендә 30 мөрәҗәгать теркәлә. Нигездә бу алкоголь куллану аркасында барлыкка килә торган көнкүреш конфликтлары. Шулай ук хокук саклаучы бүген аеруча кыргалдарлардан сак булырга чакырды. Как правило, звонят. Алда усуллары артканнан артып ел сайын үзгәреп камилләшеп тора. Күпме кисәтүгә карамастан алданучылар җитәрлек. Алар шалтыратып код яки сылтама буенча күчәргә сорыйлар, СМСлар язарга мөмкиннәр. Сезнең турында алдан ук барлык мәгълүматны беләләр. Ышанмагыз аларга. Вовсе не заказывали. Все ваши данные диктуют.
Быелга билгеләнгән эшләр арасында вак-таш җәю эшләрен дәвам итү, кайбер урамнарда асфальт салу һәм өслекне торгызу өчен чокырларны ремонтлау, бакча сарайда буа булдыру һәм агачларны кисү эшләре. Авыл җирлеге башлыгының һәр авылдашы иминлегенә юнәлтелгән актив позициясе сөендерә ди Лилия Купаева. Ул Бишмунча авылында туып үскән. Биредә төпләнгән, хезмәт иткән. Бүген авыл китапханәсе мөдире эшеннән кала ышкын волонтер төркемен җитәкли. Авыл тормышы шул хәтле уңайлана, җайлана, авыл матурая. Кешеләребез бик тырыш, бигрәк тә өлкәннәребез бер генә җыелып эшләгән өмәләрдән дә калмыйлар. Башлап йөриләр, гаиләләре белән катнашучылар бар. Менә авылның үзгәргәнен, аның матурайганын күреп шул хәтле күңел сөйдәмен. Бүген авыл җирлеген үз кешеләре җитәкли. Бу урынга Мурат Мөбәрәкшин 2024 елның сентябрендә билгеләнә. Моңа кадәр ул 30 ел нефть тармагында эшләгән. Аның максатчанлыгы үз эшенә һәм яшәүче кешеләргә битараф булмавы уңышларга ирешергә мөмкинлек бирә ди авылдашлары. Мен өзім эмоциональ кіші. Мен жаратам ауылымы, мен шушында туып өстім. Шушында, шушы халқым үшін мен соң болса да башладым. Мен ғұмыр бойы ауылымда яшадым, шушында эшләп, шушында үләшәкмін. И ауылымның халқын торгызыр үшін, шушы матурлыкны саклар үшін мен тырышачакмын. Күпме көч килә авыл халкы үзем белән. Хисап җыелышы ахырында авылның тормышына битараф булмаган, барлык чараларда актив катнашкан авыл халкына рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырдылар. Мондый очрашулар халык һәм хакимият арасындагы элемтәнең турыдан-туры коралы булып тора. Шуңа күрә аларга килү мөһим дип белгечләр. Аларның графигы турында сез авыл советларында, шәһәр чатларында һәм администрация сайтында белә аласыз. Ознакай районында яшәүче Фәүзия Миргалимова үзенең 100 яшьлек юбилеен каршы алды. 1926 елның 24 гыйнварында Сәпей авылында дөньяга килгән кыз иртә яшьтән үк хезмәтнең кыйммәтен белеп үсә. Авыр сугыш елларында Фәүзия ханым үз колхозында өлкәннәр белән бер рәттән терлек тәрбияли. Кырда эшли, ферма мөдире булып хезмәт итә. Язмыш аны төрле сынаулар һәм илләр аша үткәрә. Таҗикстанда эшләп, педагог белеме ала. Туган иленә кайтып, хөрмәткә лаек хезмәт куя. Фәүзия Касым кызы гомеренең күпчелек өлешен кешеләргә ярдәм итүгә багышлаган. Күп еллар социаль фонд бүлегендә эшләгән. Әйбәт эшләдек, тату эшләдек кызларыбыз белән. Эштән эшкә күчмәдем. Колхоз эшендә дә эшләдем. Колхозда да, фермасында да эшләдем. Кырда да эшләдем. Асы сугыш вакытында аларны сөйли башласам, сөйли алмыйм. Күңелем тула, җылыйсым килә башлый. 41 елгы сугыш зирәдә әшәкез. 1950 елда Гариф Миргалимов белән бергә матур гаилә төзеп, 3 бала тәрбиялиләр. Аларның һәммәсенә югары белем биреп, зур тормыш юлына бастыралар. Кызлары Асия энергетик, уллары Наил атказанган нефтче, Рафаэль федераль хөкемдар. Мин әнинең уртанчы баласы. Без 3 бала булып үстәгән иде. Әни һәр вакыт безгә хөрмәтле булды. Без дә аны yüzüne kızıllık getirmedik. Әни 40 yıldan artık pensiyon обеспечениеда исполкомда işledi. Benim belki şakta iste ol. Saydıktan beni şunda исполком bizning saydıktan jirak түгел иде. Şunda kirib, миңа алар ayırım işte berәләр иде. Я печать сугып торадым шунда. Фәүзия Касым кызын бер гасырлык бәйрәме белән район җитәкчеләре, бер чорда эшләгән хезмәттәшләре, якыннары котлады. Әни 100 яшькә хәтле яшәде. Менә Аллага шөкер. Аллага көннәрдә без аңарга сәламәтлек телибез. Һәрбер яшәгән көне безнең өчен шатлык. Районның ак әбисе бүген 6 онык һәм 5 онык чыгына сөенеп, балалары хөрмәтендә гомер кичерә. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә ватанны саклаучылар елын ябуга һәм Россия халыклары бердәмлеге елын ачуга багышланган тантана узды. Концерт Нефтче мәдәният сараенда патриотик проектлар активистлары катнашында үтте. Без
Безнең йорт Россия дип аталган бәйрәм концерты бер юлы ике мөһим вакыйганы берләштерде. Ватанны саклаучылар елын ябу һәм илдә игълан ителгән Россия халыклары бердәмлеге, Татарстанда исә хәрби һәм хезмәт батырлыгы елының башланып китүе. Сәхнәдә Тукайның туган теле яңгырый. Бу очраклылык түгел, чөнки бу ел бөек Тукаебызның тууына 140 ел тула. Шуңа өстәп герой шагыйрь Муса Җәлилнең тууына 120, Саҗидә Сөләйманованың тууына 100, Клара Булатованың 90 еллыгын, композитор Рәис Нәгыймовның 80 еллыгында каршы алачакбыз. Кичә барышында ясалма фәһем ярдәмендә җанландырылган әдипләребез тамашачыларны үз әсәрләре аша сәламләде. Моңлы сазым, уйнадың син бик аз. Тамашачылар каршында кызганыч алар бик аз иде. Сәламләү сүзе белән район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Фәнис Муртазин чыгыш ясады. Ул ассызыклаганча, безнең горурланырлык якташларыбыз, батырлык һәм намус үрнәген алырлык кешеләребез бар. Профессиональ ансамбльләр, биючеләр һәм җырчылар, үзешчән сәнгать коллективлары. Алар барысы да бердәм команда булып бәйрәмнәрдә әлмәтлеләрнең күңелен күтәрде. Бер генә истәлекле вакыйга да алардан башка узмады. Чираттагы тематик елның тантаналы стартында да алар үзләренең иҗат җимешләрен бүләк итте һәм планнары белән уртаклашты. Үйге шығыр алдында қошатайын да ол, қар вақытта. Анарсың сәхнеге шыққаш, уже привыкаешь кішіге, һәм рахатланып бейсің. Музыка, да, подбадривать, и зрители хлопают. Планы какие? Планы у нас не меняются. Безнең планнар үзгәрми, шулай ук иҗат итәрбез, эшләячәкбез дип уйлыйм. Әйтәсем килә, авылда яшьләр бик аз булса да, алар барысы да бик иҗади, бик позитив. Но они все очень творческие и очень такие позитивные. В нашем доме культуры у нас есть 4 фольклорных ансамбля. Безнең мәдәният йортында өлкән буыннан алып сабыйларга кадәр катнаша. 4 фольклор ансамбль бар. Кәләем халык фольклор ансамбле, Осыл бизәк, без аларның дәвамчылары булып чыгабыз. Керәшен кызлары ансамбле, анда яшүсмерләр һәм балалар ансамбле. Бергәләп концерт программалары, төрле чаралар әзерләячәкбез. Мы будем готовить и концертные программы, и различные мероприятия. Бистәләгән бәйрәмнәр һәм концертлар, йөзләгән чыгышлар, әлмәт үзешчәннәре һәм сәхнә йолдызларына узган ел бер генә дә тик торырга туры килмәгән. Бу елда алар өчен актив булырга вәгъдә итә. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Цәфин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шул кичне Әлмәт картиналар галереясында Санкт-Петербург рәссамы Александр Новоселовның Ватан күргәзмәсе ачылды. Экспозиция Россия халыклары бердәмлеге һәм республикабыздагы хәрби һәм хезмәт батырлыгы елы кысаларында үткәрелә. Чараны Рәис Нәгыймов исемендәге Әлмәт сәнгать мәктәбенең гитаристлар ансамбле ачып җибәрде. Сугыш еллары җырларына попури тамашачыларга картиналарда сурәтләнгән вакыйгаларга чумарга мөмкинлек бирде. Күргәзмә ачылышына авторның хезмәттәшләре, дуслары, шулай ук Александр Новоселов иҗатын хөрмәт итүчеләр һәм рәссам сәнгатен сөючеләр җыелган иде. Автор үзе дә биредә. Ул күргәзмәгә килүчеләрне сәламләргә һәм экспозиция белән шәхсән таныштыру өчен килгән. Аның эшләрендә ватанпәрвәрлек, илебез мәдәниятен һәм тарихын, халыклар традицияләрен, аның җиңелмәс рухын чагылдыручы портретлар, пейзажлар һәм образлар. Аларны Әлмәттә күрү безнең өчен бәяләп бетергесез зур хөрмәт ди галерея кунаклары. Это великолепный мастер. Великолепные работы. Они настолько трогают. Белгечләр фикеренчә, Александр Новоселов импрессионизм элементлары булган совет реализмына якын стильне характерлый. Рәссам портретлар, индустриаль һәм табигый ландшафтлар ясый. Шулар аша ил тарихының төп вакыйгаларын чагылдыра. Бу күргәзмәдәге эшләрем ватаныма булган мөнәсәбәтем һәм мәхәббәтем ди рәссам. Отечество
это вера, вот, которая наше сокровище. Ватан шундый зур төшенчә һәм күргәзмәдә мин шулай ук моны чагылдырасым килде. Ул минем фикеремчә безнең илдә дин иреге буларак кабул ителә торган хәзинәбез. Ул һәр кем өчен, мөселманмы ул яки православие дине кешесеме, аның йөрәген, җанын, рухын тотып торучы үзәк булып тора дияр идем. Бу әлбәттә туган як, кеше ватаныбыз, зур ватаныбыз. Это, конечно же, родные края, да, человек, где он родился, его малая родина, его большая родина. Александр Новоселовның Отечество Ватан исеме астындагы күргәзмәсе Әлмәт картиналар галереясендә гыйнвар һәм февраль айларында эшләячәк. Әлеге күргәзмә иң беренче чиратта авторның туган илгә булган мөнәсәбәтен һәм мәхәббәтен чагылдыра. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Күргәзмә ачылганның икенче көнендә Александр Новоселов портрет жанры буенча остаханә уздырды. 3 сәгать дәвамында белгечләр бу вакытны портрет язу өчен бик аз дип саный. Ул Әлмәтле Глеб Меркуловның рәсемен язды. Глеб Геннадьевич 14 елын Россия Федерациясе кораллы көчләрендә хезмәт итүгә багышлаган шәхес. Батырлар, Татарстан геройлары программасы җиңүчесе. Остаханә барышында рәссам портрет жанрының үзенчәлекләре, майлы буяулар техникасының серләре турында уртаклашты. Шул ук вакытта рәссамына түгел, портрет герое да галерея кунаклары сорауларына җавап бирде. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсын Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.